Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расулихи ва хабибихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин, ва аля ман табиахум би ихсанин иля яумиддин, ва ашһаду ан ла илаһа иллаллах вахдаху ла шарика лах, ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху саллаллаху алейхи ва саллям. Я әйюһәлләзина аману тақуллаһа хаққа туқатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Әмма бa'д. Барча aləmlərin Rabbisi bolgan Allah Subhanahu va Taala'ga hamd sanalarımız, hər kürkə maqtav uğullarımız bulsun. Barça aləmlərə rəhmət etib jibərilgən söyüklü Peyğəmbərimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi və səlləm həzrətlərinə, anın өй əhilləri bilən sahaba-i kiramlarına həm qiyamət gününə qədər alarga ihsan bilən hər türlü izgilikdə yergən bəndələrə də xayır dua səlamlarımız ümmətin degən könüllərimizdən tuqtavsız salavat-ı şərifələrimiz erişsin. Şəhadət, guvahlıq, tanıqlıq qılam Allahdan başqa ilah yox, məbud bil haqq yox, Rabbimiz bar, bir anın şəriki, misalı, tengdaşı, oxşaşı yox. Ul Rabbimiz Allah eng kürkəm isimlər bilən isimləngan, eng kamil, tügəl, tулы sıfatlar bilan sıfatlangan, bütün xata, kimçilikdən münezzeh pak bulgan Rabbimiz Allah. Həm şəhadət, guvahlıq, tanıqlıq qılam tahqiq, çınlıqda, dürüstlükdə Muhammed sallallahu aleyhi və səlləm həzrətləri ul Allah Rabbimizin kulu bəndəsi, həm Rasulü Peyğəmbəri ikənligini. Ana yenədən Rabbimiz Allah'ın xayır duası həm sələmi bulsun. Allah Rabbul İzzə kitabında ayta iman getirgan bəndələr Allah Rabbigizga chin taqvoli qilib bilan taqvoli qilgiz, ham o'la ko'rmagiz musulmon bo'lguncha. Allah Rabbul İzzə o'zining quli, do'sti, taqvo bandasi bo'lib yashab bizni jumla bizga nasib etsin. Agarda ajallarimiz erishdi ekan, shunda musulmon bo'lib jon taslim qiluvimizni, dunyodan ketuvimizni muyassar aylasin. Bugun bizning Sayyidul Ayyam atna kunlarning xo'jasi muborak juma kunidir. Jumadiyul axir ayının 17 kuni 1440 hicri yil. Allah Rabbul İzza bu kunni yashatdi ekan, jumla bizga muborak aylasin. Ikki atna arasında bo'lgan gunohlarimizga bu ibodatlarimiz kaffarat bo'lsin. Ham üstama 3 kunni gunohlarimizni Rabbimiz kechirsin. Tasfiyatul qalb qalblarimizni saflandırıb, təzkiyatun nəfs nəfslərimizni paklab, tərbiyatul ruh ruhlarımızı tərbiyə qılıb, çünki ölüm firiştəsi Məlikül Məvd bir gün bu canlarımızı, bu ruhlarımızı alacaq. Şunun üçün tərbiyə qılası var. Həm qalblərimizni qaysında Allah Rabbimiz qarab dura, söyüklü Peyğəmbərimiz Muhammed Aleyhisselamga xas bulgan güzel əxlaq sıfatları bilən zinətlərə nəsib etsin. Din mübində bulgan əziz qardaşlarım, bu ibadətlə sir, hikmət, nəticə muradlarına Rabbimiz Allah cümləmizni eriştirsin. Sizin etibarınızga süyüklülərinin süyüklüsü, hörmətlilərinin hörmətlisi, tabibül qulub qalblərimizin tabibi, davalavçısı yaralı günlər, könüllərimizin, canlarımızın şadlığı, söyünücü, kingənici, küzlərimizin nuru, başlarımızın tacı, qiyamət günündə ulu şəfaatçımız, Allah Rabbimizin haqq habibi ilçisi Muhammed Aleyhisselam'ın mübarək til şərifləri bilən söyləyən hadislərini təqdim etəbiz. Söyüklü Peyğəmbərimiz Aleyhisselam aytdı: "Təraktu fikum əmrayn" Min sizin aranızda iki nərsə kaldırdım. Lən tadilu mə təməssəktum bihimə kitaballah və sünnətə nəbihi. Ul iki nərsəgə əgər də yapışsaqız, əməl qılsaqız, bir qaçan da daşmazsınız. Ol Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, hem Resulünün, Peygamberinin sünneti. İmam Malik Hazretleri üzerinin Muvatta kitabında kaysın 40 yıl yazdı, şu hadis-i şerifini urnaştırdı. Buna şu söyüklü Peygamberimizden büyük miras bulup, ümmetine hem bütün kişilik dünyasına büyük miras bulup kaldırılgan inci danəsindən birisi sir hikmət bilan tolu bulgan inci dənələrinin birisini sizin etibarınızga inşallah izgi cuma günündə təqdim etməkçi bulabız. Və an Abdullah ibn Amr ibn As radıyallahu anhuma enne raculan سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الإسلام خير؟ قال Тут'имут таам ва такра'ус сәлам аля ман арафта ва ман лам та'риф. Муттафакун алейх. Абдуллах ибн Амр ибн Ас, Allah Teala razı bulsun, üzündən də atasından da, çünki üzü də atası da sahaba-i kiramlardan idi. Rivayet etilüyünə görə bir kişi, yəni bir ir kişi, racül bula ir kişi, səələ sual birdi, soradı Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Rasulün. Yəni Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemge kelip soradı, hem aytdı. Ayyul İslam hayır? Yani musulman, musulmanın qaysısı, musulmanın qaysı ameli tagında hayırlı, ya İslam'ın güzel görünüşü nərsədən ibarət? Deyip soradı. Söğüklü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Tut'imu ta'am ve takra'us selam ala men arafta ve men lem ta'rif. Yani tanıgan, tanımagan her kişiye aş aşatu, tanıgan, tanımagan her kişiye selam bürüdü Peygamberimiz aytdı. Bu hadis-i şerifni İmam Bukhari Hazretleri İman kitabında, İstiazan kitabında, İmam Muslim Hazretleri İman kitabında, ayrım karasak Nesai Hazretleri İman kitabında, İbn Mace Et'ima isimli kitaplarında bu hadis-i şerifni urnaştırdılar, rivayet ettiler. Bu hadisin ravisi, rivayet etüçe kişi, sahaba-i kiram, malum bulgança sevgili Peygamberimizin bir rivayeti 114, bir rivayeti 140 bin sahaba-i kiramlar var idi. O örnek nesil, примерное поколение, en güzel nesil, altın nesil. Çünkü asır saadette terbiye algan insanlar, Nebavi terbiye, Peygamberimizin terbiyesini alganlar alar. Şunu edepsiz tügül idi, terbiyesiz tügül idi. Güzel, namune. Ashab-ı nucum söylüyor Peygamberimiz de. Benim sahabalarım yıldızlar gibi. Biye biye iktidaytum ihtidaytum. Qaysına iyersəgiz hidayetke künelirsiniz. Allah Teala sizni doğru yolga kündürür. Elbette yıldızlar alar güzel, alar kük üstünde. Kükni bizep turalar. Alarga erişirge mümkün tügül, lakin alarga oxşarga gerek. Yıldız gibi bulup bulmay. Lakin yıldızlarını Allah Teala ne için yarattı? Kur'an'da da kükni zinetler için. Bu ümmetimizin bir güzel, bir zinneti, bir bizegi, bir kürkem görünüşü bu nesil. İkinciden Allah Teala Kur'an'da da şeytanlarını kovar için şihab bularak, meteor bularak yarattık yıldızlarını. Hem ikinci, yolçular, seferde bulgan kişiler yolunu tapsınlar için, adaşmasınlar için yarattım. Sevgili Peygamberimizin bu sizi şunu anlata. Şol sahaba-i kiramlar arasında qaysı bu hadisni rivayet ete, rivayet ete ravi, передатчик, rivayet передачи degen. Abdullah ibn Amr ibn As radıyallahu anhu kim olsun idi? Abdullah ibn Amr ibn As Allah Teala razı bulsun anardan bir abid kişi Allah Teala'ya ibadet kılıcı. Abid degen ibadet kılıcı. Kulluk bendeçilik etüçü. Zahid idi. Yani bu dünyaya itibar kılmaydı. Asketizm degen. Yani dünya nimetlerine itibar kılmavçı idi. Bir küp tevbe etüçü idi. Tevvab idi. Hem şunda zat idi. Yüzü, ne, yüzü şul kadar ibadetke birilgen idi. Şul kadar. Yani keçe, gündüz, tön hem kön ana citmiydi. İbadet kılır için ışanıgız bu kişiye tön kön citmiydi. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anın bu halin na kirişip ana bir orta yol, i'tidal, orta yol, orta çegene ibadet kılını tavsiyede buldu, vasiyet etti. Etisi bir zirek idi, bir dahi genialni idi. Amr ibn As, Abdullah radıyallahu anh etisinden elik İslam bilen hürmetlendi, Müslüman buldu. İslamiyetini kabul etti. Elikki adı As idi. Söğüklü Peygamberimiz Abdullah itip ismin almaştırdı. Yani görebiliriz mi? Sahabaların isimlerini almaştırdı. Bu nərsədən nə anlayırız? Yani isimler bulurga tiyiş yaxşı bit. Сөекле пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйтә, Имам Абу Даудта бу хадис шәриф килә сунанда, Иннакум тудауна яумал кыямати би асмаикум ва асмаи абаикум фа ахсину асмаакум. Tahqiq, чынлыкта, дөреслектә кыямәт көнендә сез Аллаһы Тәгалә хузурына каршысына чакырылырсыз. Үз исемләрегез белән һәм аталарыгызның исемләре белән. Шуның өчен исемегезне гүзәл кылыгыз. Исемең матур, кем кушкан, сиңа карап кем туйган. Исем бу кешен тоткан диненең көзгесе, это зеркало религии человека. Шуның өчен карыйк, ибрәтләниек. Әгәр дә безнең дә исемебез, ягъни мәгънәсе күрксез булса, ягъни динебезгә каршы булса, кирәк үзгәртергә. Мән тәшәббәһә би каумин фәһуә минһум. Кем бер каумга охшый ул алардан. Мән ахабба кауман хашарахуллаху фи зумратихим. Кем бер каумны сөя икән, Аллаһ Тәгаләне шул халык арасында, шул төркем эчендә, шул таифә эчендә, шул җамаат белән бергә хашр кылыр. Кубаралачак Аллаһ Раббул Изза сакласын бу хәлләрдән. Шуның өчен исемен үзгәрде, каршы килмәде, әйтмәде, юк. Исемем минеке шул булсын. Үзгәртте. Һәм дә ул, яни әйттек инде, ибадәт итә иде. Бик заһид иде. Яни дөньясы ибадәт өстендә төзелде. Яни дөньясының тәм, э, э, нигезе, основасы ибадәт иде. Менә шул ибадәт өстендә бөтен дөньясын төзеде ул. Все свои мирские дела. Һичбер нәрсә аны ибадәт итүдән, ибадәт итү ләззәтеннән аермый иде. Ягъни төнне һәм аякта ибадәт хәлендә иде. Күз яшы, күз яшен түгеп, елап, елап ибадәт кыла иде. Аңлыйсызмы, азиз кардәшләрем? Ул бик шәһадәт дәрәҗәсенә ирешергә теләде. Шәһадәт шәрбәтен эчмәкче булды. Ягъни шәһид булып китәсе килде бу фани дөньядан. Чөнки шәһиднең дәрәҗәсен Аллаһы Тәгалә Коръән Азимда ачыклый. Әстәгыйзу билла ва ла тақулу лима юкталу фи сабилиллаһи амват бал ахьяу валакин ла ташурун. Аллаһ юлында Үтерелгән кешеләрне, фи сәбилилләһ, мәет дип әйтә күрмәгез, әйтмәгез, әлбәттә, һичкайчан да. Юк, алар тере, ләкин сез аны сизмисез, аңламыйсыз, тоймыйсыз, хис итмисез. Икенче аят-и кәримәдә Аллаһ Тәгалә менә Али Имран сүрәсендә дә аңлый, аңлата. Шәһиднең күп фазиләтләре бар. Мәсәлән, бер фазиләте Юшәфиу шәһид сәб'ина мин әһли бәйтихи. Имам Абу Дауд сахих иснад белән бу хадис шәрифне риваять итә. Шәфид үзенең өй әһелләреннән, ягъни әтисе, бабасы, бабасының атасы, баласы, онукасы, онукасының атасы, кызы, әнисе, әбисе. Менә 70-70 кешегә кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә ул кешегә шәфаат итү хакын бирәчәк. Һәм башка фазиләтләре бар. Ул да менә пәйгамбәребезнең хадислары искиткеч бу мәсьәлә хакында күп. Ул да инде бик тели иде. Шәһид булуны сөя иде. Бу сәбәптән сугышларда иң беренче сафта кылыч тотып баса иде. Бәдер сугышлары, Ухуд сугышларына катнашмады, чөнки кечкенә иде әлдә, кечкенә яшь иде. Башка сугышларда һәм пәйгамбәребез янында һәрвакыт иде ул кеше. Сугыш беткәч, я мәсҗидкә, я да өендәге сәҗҗәдә дигән намазлык, коврик для намаза. Анда күреп була аны. Шунда гына таба аласың. Көндез саим руза тота иде. Кичә каим аяк өстендә намаз укый иде. Сукут әһеле иде. Ягъни күп сөйләми иде. Предпочитал молчание, не болтун иде. Һәм дә бик аз сөйли иде. Телен дөнья сүзеннән сүзен белми иде. Теле дөнья сүзен белми. Его язык не знал, что такое мирские разговоры. Аның теле фәкать Коръән укый иде. Аллаһга хамду сана мактау луглау әйтә иде. Тәүбә итә иде, истигъфар итә иде. Сөекле пәйгамбәребезгә салават әйтә иде аның мубарак телләре. Аның шул кадәр заһид булуы, дөньядан, дөнья нигъмәтләренә игътибар бирмәве, ваз кичүе, дөньяга әһәмият бирмәве шул хәле Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә белдерелде. Сөеклеләрен сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам аны чакырды. Абдулла ибн Амр ибн Асны хузур шәрифләренә. Һәм аңа иатидал урта юл табып, ибадәт кылуны васият итте. Ягъни хузурына килгәч, шулай аңа диде. Я Абдулла, я Абдулла. Менә син көндез ашамыйча рюза тотуың, кичәләрдә йокламыйча намаз кылуың миңа хәбәр бирелмәве хакындамы уйлыйсың? Син әле уйлыйсың, минем хәбәрем юкмы? Син көндез ашамыйча ураза тотасың, төннәр белән ибадәт кыласың, дип әйтте. Ул әйе, я Расуллаһ, я Аллаһның Расуле. Шулай. Монарга карата сөекле пәйгамбәребез анарга шулай әйтте. Шулай эшләмә. Кайбер көннәрдә руза тот, кайбер көннәрдә ифтар ит, авыз ач, ашама, аша дигән руза тотма. Төннәрнең бер өлешендә йокла, бер өлешләрендә намаз кыл. Чөнки тәннең синең өстеңә карата хакы бардыр. Күзеңнең хакы бардыр. Хатыныңның сиңа карата хакы бардыр. Күршеңнең дә бер хакы бардыр. Бу хакларны җиренә җиткез, үтә. Һәр ай өч көн руза тотуың сиңа җитәр, дип пәйгамбәребез куш әйтте. Абдулла, я Расуллаһ, я Аллаһның Расуле. Минем моннан тагын да күбрәк эшләргә көчемнән килә. Сөекле пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам һәр җома көннән башка һәр атна өч көн руза тотуың сиңа җитәр. Абдуллах радиаллаху анху әйтте. Минем моннан да тагын да артыграк эшләргә, ибадәт кылырга көчемнән килә. Әйткәндә, бөтен барлыкның ифтихары, фәхрул каинат, гордость вселенной дигән. Сөекле пәйгамбәребез, вся вселенная гордится пәйгамбәребез белән. Фәхрул каинат. Расулулла саллаллаху алейхи вассалам әйтте. Алай булганда, Давуд алейхиссалам руза тоткан кебек син дә дуа тот. Давуди ягъни руза. Давуд алейхиссалам ничек руза тота иде пәйгамбәр ул, син дә шулай дуа кыл. Иң кабул кылына торган руза кардәшем, туганым, чөнки пәйгамбәрләр кардәшләр, Имам Бухарида мәсәлән бу хадис шәриф килә, Әл-әнбия ихватун ва динуху вахид. Барча пәйгамбәрләр туган кардәш, диннәре бер. Менә кардәшем Давуд алейхиссалам Менә руза шулай э, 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 бу аның рузасы. Ул бер көн ашый иде, бер көн руза тота иде. Бу бер тәрбия ысулы, метод воспитания иде пәйгамбәребезнең. Ягъни кеше гадәтлән нәрсә, гадәтләнгән нәрсәдән ваз кичү, аны калдыру авыр. Бер көн ара бирү дип, бер көн руза тот, бер көн руза тотма, бер төннең бер өлешен ибадәт белән тутыр, бер өлешен йокла дип пәйгамбәребез шуны кирәкле дип тапты да, шулай аңа ирештерде, шундый ысул белән аңлатты. Янәдән Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм Абдуллаһга мин әтә өйрәндем, ишеттем, Коръәнне һәр кич син Коръәнне чыгасың, хатим кыласың. То есть полностью за ночь прочитываешь за одну ночь весь Коръән. Шуны ишеттем дип. Ишетегезме, азиз кардәшләр? Шундый сахабалар. Без сахабалар кебек, без салифу салих, каялар. Һәр төн мин әтә ишеттем, син һәр төнне Коръәнне хатим кыласың. Весь Коран за ночь прочитываешь. Имам Абу Ханифа хәзрәтләре дә шундый иде. Абу Осман ибн Аффан да шундый иде, Аллаһ Тәгалә разый булсын. Имам Абу Ханифа дүрт рәкәттә бер Коръәнне чыга иде. Имам Азам бөек имам, султанул уляма алимларның султаны, факих. Үзенең муснәде бар, хадис җыентыгы бар. 800 дән артык хадис. Имам Бухарида 3 сахаба аша булса, 4 сахаба аша, иснадта аныкы бер. Расуллаһ белән аның арасында шундый хадислар бар, бер рави генә. Ул да шундый ибадәт кылучы иде. Шундый йолдызлар өммәтебездә иде, азиз кардәшләрем. Шул була салафу салих. Менә әтә ишеттем, син әтә Төн эчендә Коръәнне баштан алып азагына кадәр укыйсың, хатым кылуның мәгънәсе булды. Өмереңнең озаеп, өмереңнең озын булып, аны укудан Арырсың дип кайгыртамын. Чөнки кеше картайгач бит бу нәрсәләрне булдыра алмый башлый, үти алмый башлый. Картлык бит ул. Ул заифлек, көчсезлек китерә. Ва ман нуаммирху нунаккису фил халк афала якилун. Әгәр дә аларга озын өмер бирсәк, Аллаһ Тәгалә көчне ала, кешенең умырткалыгын бөкерәйтә, Заиф, аҗиз була. Сез хәтта уйламыйсызмы шуны Аллаһ Тәгалә? Барачак урыныгызны, Аллаһга кайтачак урыныгызны уйламыйсыз? Бу Ясин сүрәсендә Раббыбыз әйтә. Пәйгамбәребез дә бит шул Коръән рухы белән рухланып, аның пак, саф калибе шәрифенә Аллаһ Тәгалә Коръәнне индерде. Ул аңа әйтте. Коръәнне һәр айда бер тапкыр хатем ит, тутыр. Аны һәр ун Көндә бер тапкыр хатем кыл, тутыр. Аны һәр өч көндә бер тапкыр хатем ит, кушты. Коръән уку әдәбен бу сүрәттә, бу ысулда булуын кирәклеген Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам аңа аңлатты. Мин һәм руза тотырмын, һәм тотмамын. Нама мин һәм пәйгамбәребез әйтә, руза тотамын һәм тотмыйм. Ягъни монда нәфил рузасы хакында сүз бара. Мин намаз укыйм һәм укымым дигән, монда төнге ибадәт хакында сүз. Хатын, э, хатыннар белән өйләнәмен. Бу минем сөннәтем. Кем минем сөннәтемнән йөз чөерсә, ул миннән түгел. Фәләйсә минни, миннән түгел дип пәйгамбәребез әйтте. Менә кешене ибадәт аҗиз калдырмаска тиешле. Биздермәскә тиеш. Ибадәткә хәсрәт булырга, ягъни ирегү булырга тиеш, сагыш булырга тиеш. Иң күп хадисны өйрәнүче сахабалардан бересе иде. Мукфирун дигән җиде сахаба иде, кайсы меңнән артык хадис шәрифне риваять итә иделәр. Менә Абдулла ибн Амр ибн Ас радиаллаху анхума Расулуллах саллаллаху алейхи ва сәлләмнән бик күп хадис шәрифне язды. Ягъни язды дигән писал, кәтәбә. Ягъни язды. Мубарак авызыннан чыккан һәр нәрсәне теркәү кыла иде, то есть фиксировал все, что из уст пророка исходило. Аның илеменең Э, күплеге хакында Абу Хурайра шулай игътираф итте, таныды. Расулуллах саллаллаху алейхи вәсәлләмнең хадис шәрифләрен миннән күбрәк күңелдән өйрәнүче, риваят итүче юк иде дип. Абу Хурайра радиаллаху анху. Фәкать Абдулла ибн Амр миннән тагын да күбрәк хадисны күңелдән өйрәнә иде. Чөнки ул аны яза иде. Чөнки ул аны яза иде. Һәм пәйгамбәребезнең тагын хадис шәрифенә кайтабыз. Кайдул илме бил китабе. Илмне язу белән беркетегез, дип пәйгамбәребез алейһиссалам әйтә. Бер көн асхабу кирамның, ягъни бер өлеше алга килеп, син Расулуллаһтан һәр нәрсәне язасың дип әйттеләр. Хәлбуки шул ук вакытта кайбер вакыт пәйгамбәребез ачулы халендә ни булса сөйли, син аны язасың. Кайбер вакыт ачулы булмаган хәлләрендә. Абдулла сөекле пәйгамбәребезнең ишеткәннәрен, ягъни язуы хакында, ягъни аның күңелендә тараддуд, колебаний дигән барлыкка килде. Бу мәсьәләне Расулуллах саллаллаху алейхи ва сәлләмнең хузурына чыгарып, аңа тәкъдим итте. Ике дөньяның кояшы, сөекле пәйгамбәребез, аның бер исеме Шәмс, аңа язуыңны дәвам ит. Чөнки Аллаһ белән ант итәмен, касам кыламын, хальф кыламын. Авызымнан хак сүздән башка бер нәрсә дә бер качан да чыкмый дип. Монарга каршы Абдулла э, хәзрәтләре радиаллаху анху язуларын дәвам итте. Сахифа ас-садика нәрсә ул була? Абдулла ибн Амр ишеткән бөтен хадисларны Сахифа садика исем бирелгән бер җентекка, сборник, сводка туплый иде, җыя иде. Үзенә бер суал биргәндә, Шушы, ягъни җыентыкка карап, шулай җавап кайтара иде. Үзеннән гыйлем өйрәнер өчен ерак ирдән килә иделәр. Бер көн, ягъни бер дәресе вакытында сафларны ярып-ярып, Абдулла радыяллаһу анһуның янына килде шул кеше. Расуллаһдан ишетеп өйрәнгән бер мәсьәләне өйрәнергә теләде. Абдулла ибн Амр ул кешегә шул хадис шәрифне өйрәтте. Әл-муслиму мән сәлим әл-муслимуна билисанихи ва яди. Вал мухаҗиру мән хаҗара ма нахаллаху анху. Дип, мусульман кеше шул кеше, анын теленнән һәм кулыннан башка мусульманнар сәламәт калалар. Һәм мухаҗир шул кеше Аллаһ Тәгалә тыйган нәрсәдән һиҗрәт итүчедер. Дип аңа бу сүзләрне әйтте. Аның сүзләре хикмәт белән тулы иде. Һәм шулай әйтә иде, үз сүзләре дә иде, бик хикмәтле. Күп елагыз дип әйтә иде, күп кенә елагыз. Еламасагыз, еларга гадәтләнегез. Елау хәлендә булыгыз. Әгәр дә хакыйкатьне, истина белсә идегез, үзегезгә ишетерде тавыш белән елап, билләрегезне бөгеп, намаз укыр идегез күп кенә. Шулай әйтте. Ул Сиффин сугышында Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әмеренә, әмерен җиренә җиткезеп, әтиегезгә итаат итегез дип, әмерен җиренә җиткезеп катнашты. Фәкать бер кылыч та, бер сөнге дә, бер ук та алмады. 684 нче елда, ягъни ул милади белән санаганда, намазлыгында Раббысына хамд итеп, ялварып, дуа кылып, җан тәслим кылды бу фани дөньядан аерылды. Аллаһ Раббыбыз аңардан разый булсын һәм шафаатларын насыйп итсен. Менә иншаллаһ Бу рави хәзрәтләрнең тормыш юлыннан Аллаһ Тәгалә безгә белем ирештерде, барчаларыбызга Раббыбызга шөкер булсын. Киләсе җомгада без шул хадисның шархын тырышырбыз сыйдырырга Аллаһ теләсә. Ва акулю каули һаза ва астагфируллаһа ли ва лакум. Шул сүземне әйтеп, Аллаһдан үзем өчен һәм сезнең өчен ярлыкауны сорыймын.